Күрше, бик чынлап керешкән эшкә безнең Ләмига. Бар уе бер бик матур күлмәк тегү курчагына. Күлмәгем кайчан бетәр дип, курчагы яткан көтә. Көтми хәл юк, бер тәти күлмәк кирәк. Бәйрәм җитә. Әпәси яшьрең генә яткан кәтүкне күзлидер. Тукта, селкенмәсме дип ул, бер дә җаны түзмидер. Ул хәзер сикрер менә, хәзер тотар, хәзер басар. Ул кәтүкне уйнатыр, уйнар, үзенә шар ясар. Кайгысы юк ул песинең, тик һаман уйнау уе. Бик шаян, ай хай наян, уйнарга хәзер көн буе.